Әғуҙу билләһи минеш-шәйтанир-раджим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Белгәнебезчә, ислам дине безгә юмарт булырга куша. Һәм менә шушы юмарт булу дигән сүз, ул күктән алып, эшләсәң ярый, эшләмәсәң ярамый дигән генә сүз түгел. Юмартлык динебезнең нигезендә ята. Чөнки Аллаһ ризалыгы өчен үзеңнән нәрсәдер чыгарып бирә алу, бу Аллаһы Тәгаләгә ышануны күрсәтә. Чөнки гадәттә кеше үзеннән берәр әйберне чыгарып, башка кешегә биргәндә нәрсәдер өмет итә алмашка. Мәсәлән, кешегә акча бирсәк булай гына, димәк аннан нәрсәдер сатып алган булабыз. Әгәр дә аннан товар алмасак, бурычка биргән булабыз. Ягъни булай гына акча бирүне, әйтик, Аллаһка ышанмаган кеше алдында күз алдына китерергә авыр. Менә шуңа күрә Коръәни Кәримдә дә бик күп урында, хадисләрдә дә бик күп урында мөселман кешесенә булай гына кемгәдер акча, мал яки үзендә булган берәр әйберне бирү турында сүз алып барыла. Һәм Коръәни Кәримдә мәсәлән булай диелә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва фи амвалихим хакку лис-саили вал-мәхрум. Аларның малларында сораучы һәм дә ки мохтаҗ кешенең бурычы бар ди, өлеше бар ди. Ягъни безнең малларыбызда, мөселман кешеләрнең малларында үзеннән үзе димәк кемнеңдер өлеше бар. Димәк кемгәдер син бурычлы? Сорап килгән кешегә, я булмаса мәхрум булган, ягъни мохтаҗ кешегә. Икенче бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Лән таналул бирра хатта тунфиқу мимма тухиббун. Аллаһ Тәгалә каршында аның биргән малларыннан һәм сез яраткан маллардан әгәр дә сез кемгәдер өлеш чыгармасагыз, сез изгелеккә, игелеккә ирешмисез диелә. Менә шуңа күрә дә безнең ислам диненең нигезендә бар закат дигән төшенчә. Ягъни акчаның күпмедер өлешен менә шушы сорап килгәннәргә һәм мохтаҗларга бирү. Буны танымаган кеше ул гомумән мөселман булмый. Әгәр дә син моны үтәмәсәң, бик зур гынахлы буласың. Ләкин халкыбыз онытып җибәрә, закат дигәндә безнең акчабыз юк инде янда 240 мең акча булырга тиеш. Аның кадәр акчабыз юк, димәк безгә закат бирергә кирәк түгел ди. Әмма онытып җибәрә, бу закатның тагын бер төре бар. Ул да булса үстергән уңыштан, уҗымнан закат чыгару. Һәм безнең мәзһәб, Әбу Ханифа мәзһәбе, бу өлкәдә бераз катгыйрак. Бездә аның нисабы да юк, ягъни күләме дә юк. Бер чиләк алсаң да өлеш чыгарырга кирәк. Бездә ул бөтен төрле җиләк җимештән чыгарылырга тиеш. Башка мәзһәбләрдә, мәсәлән, кайбер төрле җиләк җимешләрдән генә. Шулай итеп, синең бакчаңда үскән һәр әйбердән син өлеш чыгарырга тиеш икән менә шушы мохтаҗларга, сорап килүчеләргә. Бу нинди өлеш? Бу атала Гошер сәдакасы дип. Менә бу Гошер дигән сүз шушы өлешне аңлата да инде. Уннан бер өлеше. Димәк, әгәр дә син бакчаңда берәр җиләк җимеш үстерсәң, берәр бәрәңгеме шулай бит, кыярмы ул, алмамы хәтта, шул ук җиләге, Виктория җиләге, аларның бөтенесеннән дә димәк өлеш чыгарырга кирәк икән. Бу Гошер сәдакасы була. Менә шушы уннан бер өлешен син аның чыгарасың, әгәр дә бакчаңа су сипмәсәң, яңгыр суы белән үстерелсә. Әгәр дә инде су сипсәң, ара-тирә шулай бит, үзеңнең хезмәтеңне кертсәң моңа, димәк 20дән бер өлеше чыгарыла. Әйтик, мәсәлән, гадәттә бәрәңгегә су сипмибез. Андан, мәсәлән, оннан бер өлешен чыгарырга була. Әмма инде түтәлләргә гел су сибелә, алардан, мәсәлән, 20дән бер өлеше чыгарыла. Бер караганда, нәрсәгә чыгарырга тиешсең без буны? Монда үзебез утырткан, үзебез утаган, үзебез су сипкән, үзебез җыеп алган. Кемгә өлеш? Нәрсәгә? Нинди хак? Менә монда Аллаһы Тәгаләгәнең өлеше бу. Чөнки син утырттың әйе. Син бәлки су сипкәнсеңдер әйе. Ләкин бу ырлыкны да сиңа Аллаһ Тәгалә бирүче булды. Суын да Аллаһ Тәгалә бирде. Һәм утыртып куйганнан соң син аны җир астыннан тартып чыгармадың, үстерүче дә Аллаһ Тәгалә булды. Менә шуңа күрә без монда Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылып, аның хакын таныйбыз шушы уҗымнарда. Син кемгә биргәнеңне уйлама. Теге кеше ул
ялкау кеше үзе үстерсен инде дип әйтмә. Бу Аллаһы Тәгалә сорады, кушты дип син аны бир. Бу бик тә актуаль, мәсәлән, фермерлар өчен. Күп фермерлар бит гошерның нәрсә икәнен белмиләр. Һәм алардан гошер сорасаң, безнең булай да акчабыз юк, булай да уңышлар начар, сез бездән тагын сорыйсыз дип инде зарлана башлыйлар. Бәлки сүзләрендә хаклык бардыр, ләкин зарланулары, уңыш булмавы менә шушы гошер бирмәү белән бәйле дә булырга мөмкин. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, әгәр дә закат, гошер бирелмәсә ди, Аллаһы Тәгалә яңгыр бирми ди. Соңгы 9 ел эчендә без яңгырны бик әз күрдек, җәй көнендә, уҗымнар өчен. Шуңа күрә елдан-ел кырылык, елдан-ел уңыш әз, уңышларны югалтабыз дип безнең барды отчет. Быел гына яңгыр күп булды. Ләкин бу яңгырның күп булуы шулай ук зыянга булырга мөмкин, мәсәлән, уңышны җыйган вакытта. Менә шушы һава шартлары килсен өчен, уңышны уңышлы гына җыйып алыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Аллаһы Тәгаләгә рәхмәт әйтергә кирәк. Быел түләгән синең гошерың ул 2нче елга яхшы уңыш алуның бер гарантиясе булып тора. Әгәр дә син Аллаһы Тәгалә сораган әйберне бирмисең икән, бирмәскә дә мөмкин. Моны сине тартып алучы кеше юк, мулла да, мәзин дә, беркем дә синнән тартып алмый. Әмма Аллаһы Тәгалә үзе тартып алырга мөмкин. Мәсәлән, минем энекәш агроном булып эшли. Мин аннан сораган идем, кырылык елында, 2010 елда күпме уңыш югалттыгыз дидем. 3тән 2сен югалттык диде. Ягъни 10ннан берен бирергә теләмәсәң, яки 20дән берен бирергә теләмәсәң, Аллаһы Тәгалә берәр елны аны күпләп итеп алырга мөмкин. Мәсәлән, яртысын, 3тән 2сен анда. Кай вакытта бөтенләй дә халак булырга мөмкин. Мәсәлән, ниндидер кыртлар яки һава шартлары сәбәпле. Менә шуның өчен дә Аллаһы Тәгалә сораган әйберне бирергә тырышырга кирәк. Чөнки син аны бирмәсәң, Аллаһы Тәгаләнең ачуы төшәргә мөмкин. Ачуы төшсә, ул аны юкка чыгарырга яки тартып алырга мөмкин. Монда кемгә зарланасың? Тагын бит Аллаһны сүгәсең. Менә ул явыз, ул начар, безгә уңыш бирми дисең. Сәбәбе безнең үзебезнең менә шушы тәртипләрне белеп бетермәвебездә булырга мөмкин. Ул бер караганда бушка биргән уңыш, бушка биргән әйтигәндә бәрәңгеме ул синең, шулай ук кишереңме? Әмма каядыр киткән кебек ул. Ләкин ул кемгәдер барып ярдәм итә. Бакчасы булмаган кешегә, ризыгы булмаган кешегә, мәсәлән, мәктәп, мәдрәсәләргә. Шул ук вакытта шушы бушка китсә дә, калганының бәрәкәте була. Кай вакытта бит калган малыңда чирергә мөмкин, шул ук идән астында мәсәлән. Аллаһы Тәгалә менә шушы гошер белән безнең бүгенгесен саклый, бүгенгесен арттыра, иртәгесен безгә әзерләп куя. Һәм киләчәкнең ашаганыбызның гынахын бирми. Менә шундый хикмәтле әйбер икән ул гошер сәдакасы. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.